Hayırlı günler, hayırlı kişiler. İjadi kanalıma hoş geldiniz. Kadirli tыңлаушыларым, menin videolar astına bik matur kommentariyalar kaldırıp, şulay kanalıma yazılıp, ijatıma qanat koyganıгыз üçün bik zor rahmet sizge. Bugün men яңа bir hikaye okuy başlarga niyet kıldım. Anın ismi Dugasız Yigit dep atala. Rahim etip tыңлагыз. Hakim meşitke şifa bergen hayır akçaсын tapşırırga oyga bir kile. Yok, ol yumurşy malay tugil. Her halde işi şunu hatırletse de. Sevde üzegi mençir bulup tura ol. Anın kibik atalıp yürüşeler biri de bireugine tugil. Hakimnin öz vasifası. Şifa jetişmegende koya barga kirek şunda bara. Әлі сүйеркесіне шеше келді, әлі ресми қағазларына тиішлі орынға жібере. Қысқасы, іші тауық та шүпле бітірірлік түгіл. Қой вақыт, егіт башы білен мене шушылай вақланып беру аның өзіне ұшап та бітмей. Лекен түшімлі іштен баш тартырға үйлер түгіл бит ол. Аның әнесі гіл зорланайды. Ауылда кіші қадірін білмейлер, тиішінше ақша да бермейлер. Шул сүзләренең хаклыгына тәмам таркалып барган авылда яшәп ятучы кардәшләрен күреп, үзе дә бер тапкыр гына инанмады. Әтисенең берничә үгезе һәм үзенең хәйләкәрлек күрсәтүе белән институтка кирип уку бәхетенә иреште. Хәйләкәрлеге шуннан гыйбарәт иде. Авылга әбисенә кайтып йөргән шактый танылган бер шәхеснең оныгын эләктерде. Оныгы сораганга бер дә каршы килми торган булып чыкты бабай. Kız, elbette, birinci мәхәббәтенең Казанга килүен теләде. Булай иткәндә, алар егет белән ешрап очраша бит. Баба ярдәме белән үгез кирәк укытучылар да табылды. Әмма егет авылдан чыгып кетү теләгенә ирешкәч тә, үз юлын үзе салды. Кыз белән озак мавыкмады. Шулай итеп, араларын суытты. Гомумән, башта институт дипломының бер булмаса, бер кирәге чыгуына шынлап торып ышанды ул. Әмма бу ышануы туман кебек акрынлап таралды. Дөресрәге, туман арасыннан башка геройлар үсеп чыкты. Алар аңа дипломны сатып алып булуына ишарәләделәр. Иң беренче итеп, реферат, контроль эш кебек вакыйт, аннары зачет, имтихан сатучылары бар икәнлекне күрсәттеләр. Дипломны да ул башка берәүгә яздыртып яклады. 3нче курстан инде сәүдә үзәгенә каравылчы булып эшли башлаган иде. Диплом алгач, менеджер иттеләр. Менеджер булып эшли башлаганнан бирле ай сайын мәчеткә килә. Менә хәзер 4нче тапкыр бирегә аяк басуы. Сирәк-мирәк булса да, шифта биредә булгалый. Әлбәттә, андый көннәрдә хәергә дигән акча күбрәк була. Диннең д хәрефендә белмәгән шеф өчен бирегә килеп хәер бирү, банкка акча салу төслерәк. Аерма шунда гына. Акчаңны отышлы банкка салсаң, берничә мәртәбә арта. Мәчеткә алып килсәң, дәрәҗәң күтәрелә. Хаким үзе монда акча китереп йөрүе турында шаяртып, шефның ай буе кылган гынахларын сатып алырга барасы бар дип сөйләнә торган булды. Бу юлы да сәүдә үзәгеннән шулай дип чыгып китте. Егетнең дә дини гыйлеме шефыннан артмый иде. Хаким эшен бетергәч, мәчеттән тизрәк чыгып китәргә ашыкты. Шаяруга барса да, мәчеткә керү аның күңелендә үзе дә аңламый торган хис уята иде. Әмма күңелендә моның ни өчен нәкъ шулай икәнен ачыкларга теләк кенә тудыра алмады. Бары тик нидер сизенгән төсле күңеленнән шифка итәргә кирәк. Бу эшне башка кешегә йөкләсен. Татарча белүчеләр бетмәгән дигән уй йөгерде. Машинасына утырып, тизрәк мәчет яныннан китәргә ашкынды. Әмма кызулап китеп барганда, машинасы каршына килеп чыккан кызны күргәч, тормозга басса да, фаҗигадан кутылып кала алмады. Аңа барысы да төш кебек кенә тоелды. Милиционерлар килде. Ашыгыч ярдәм машинасы тавышы ишетелде. Буш шешеләр тулы сумка аскан бомж да тиз генә үтеп китәргә ашыкмады.
Ул башта бик якын килмәде. Кыз янына шактый кеше җыелгач, ыгы-зыгыдан файдаланып күрәсең. Кызның читтәрәк аунап яткан сумкалы пакетлары янына юл тотты. Шул вакыт мәчеттән йөгереп чыккан ак яулыклы әби аны каплап басты да, пышылдап кына ниндидер дугалар укырга кереште. Суд залында гына ул бу куркыныч төштән айрылган төсле тоелды. Аны көтелмәгән башка чын барлык аяктан яга язды. Егетне кызны машина белән бәрдереп үтерүдә генә түгел, кеше гомерен вакытсыз үзәрдә ялган аракылар сатуда да гаепләделәр. Монысы өчен шеф тырышты. Бер гаеп өстенә икенчесе комаушаламый дип хәл итте дә куйды шулай. Тагын берәрсен, мәсәлән, үзен судта йөртә алмый бит инде. Хаким бик каушады. Сорауларга юньле башлы җавап бирә алмады. Бердән, тормыш тәҗрибәсе сайлыктан, икенчедән, яклаучылар булмаудан төрмә ишекләрен аңар тиз ачтылар. Менә ул, күкрәк киереп мәчет эшенә үтте. Кемнәрнедер ялатып, алдап табылган пычрак акчаны шеф исеменнән хәйр итеп бирде. Каршында басып торган мулла шефка исән иминлек, сәүдәсенең тагын гөрләп баруын теләп дугалар кылып калды. Менә ул машинасына утырды. Тизрәк кызулык белән машинасını рулен борды. Шунда кыз пәйда булды. Һәм машина алдына атылды. Әйе, нәкъ шулай атылды. Тик моны бары ул гына күрде төсле. Бәлки аңа гына шулай тыелгандыр. Берничә минут үтмәде, мәчеттән чыккан ак яулыклы апа кыз мәетен күрүгә дуга укырга кереште. Нәрсәсең бу? Дуга укытыр өчен кеше таларгамы? Әллә кыз кебек машина астына ташланып үләргәме? Нигә берәү дә хакимгә дугалар укымады? Бәлки, менә хәзер ул биредә җан асрамас иде. Дугасыз калуы турында уйланган сайын, үзен тагын да ялгызрак хис итте. Тынычлана алмады. Кайчандыр аның яшьтәшләренә караганда байрак, текәрәк күренүе күңеленә хуш килә иде. Шеф янында егет кешене түбәнсетә торган рольдә йомышчы малай кебек йөрүен үзенә күрә бер биеклеккә ирешүгә тиңләде. Ни дисәң дә акчалы эш тапты бит. Әмма һич кенә дә билгеле бер вакытта үзен файдаланыр өчен тотуларын башына да китереп карамады. Әйе, нәкъ шулай, файдаланырга. Йомышчы гына итеп түгел, ялган аракыларга бәйле хәлне үз җилкәсенә алырга туры килүдә дә шеф кулы уйнаганны аңлады. Әмма моны исбатларлык дәлил таба алмады. Шул ук вакытта шеф аны судта яклаган төсле кыланган кебек ирексезлек кочагында да ташламады. Хәлен белешергә, күчтәнешләрен мулдан төяп, дус эшләрен җибәреп торды. 27 яшен хаким иректә каршылады. Авылдагы туган тумачаларының хәлен белешкәч, үзенә төбәлгән шикле карашлардан качарга теләп, тиз хәргә ашкынды. Аның бит монда төрмәдә утырганын белмиләр. Гомумән, шәһәрдә кешенең кешедә эше юк. Төрмәдән түгел, җәһәннәмнең үзеннән кайткан дисәләр дә исләре китмәячәк. Шәһәрлеләрнең игътибарын бары тик квартплата гына җәлеп итсә итәр. Әллә тыелды гына, әллә чынлап та шулай. Шеф егетне кочак җәеп каршыласа да, аңа бераз сагайып карады. Дөрес, вакытын кызганмады. Хаким белән иркенләп сөйләшеп утырды. Төрмәдә чакта шефның сәүдәсе бераз хөртиләнгән. Теге акчага сорый торган дугалары да булышмаган күрәсең. Олы сәүдә үзәгенең элеккеге кебек эштән ике өлешен түгел, ә кечкенә бер почмагын билиләр икән хәзер. Элек эшләгәннәрдән берничә кешене генә очратты. Алары да җыештыручылар гына. Тагын шефның уң кулы саналган ирне күрде. Шеф аны кафеда ичемлек, тәмле ризык белән мулдан сыйлады. Һәм азактан әлеге эш мәсьәләсендә ярдәм ит алмавына үкенүен белдерде. Чираттагы тапкыр йомшак итеп катыга утыртты дип уйлап куйды хаким.
Бәлки, төрмәдә сакланып калу, үзен яклау өчен кайбер берәүләрне кыйнап изеп ташлаган кебек, моны да тәпәләргәдер. Гомергә истә калырлык иде. Тик кабат шушы бәндә аркасында төрмәгә тыгып куячаклар. Юк, ул шефны икенче кабат үз исәбенә бәхетле итмәячәк. Үлсә дә. Хәким элеккеге эшенә кайтырга үзе дә ашыкмады. Ул инде йомышчы малай холкын күптән югалтты. Анысы урынына әлеге үзе дә аңлап бетермәгән хыялсызлык, өметсезлек килде. Мондый күңел халәте аның күзләрендә үҗәтлек, усаллык, мәгънәсезлек булып чагылыш тапты. Бу рәвештә аны чыннан да җәмгыятькә куркыныч кеше дип бәяләрлек иде. Кыскасы, теләсә ни көтәргә була, читтәрәк йөрергә кирәк. Элеккеге дуслары шулай эшләде дә, күрештеләр дә, юк бер сәбәп табып качтылар. Хәким аларның аркаларына карап елмаеп калудан башка нәрсә эшли алмады. Аның һич кенә дә мин гаепле дә түгел бит дип акланасы да, кызгануларын таләп итәсе дә килмәде. Хәкимгә кешеләрнең салкын карашыннан бигрәк башка күренеш тынычлык бирмәде. Нигә берәү дә аңа изге теләп, әйтеп, дуга кылмый? Ичмасам әнисе дә әйтми бит. Зарлана һәм елый гына белә шул ул. Әтеге шефка рәхмәт укый торган муллага барса, кит, 200 бит ул. Шефның нинди акчадан өлеш чыгарганын белмәгән дисеңме әллә? Әгәр 200 булмаса, ул акчаларны алмаста, аннары һәр хәлдә менә шул кеше ярдәме белән шулай эшләдек дип, шефны данга күмеп йөрмәс иде. Шефка дуга түгел, менә шул сүзләр күпкә кыйммәт булуын ул аңлап сөйли иде бит. Теге ак яулыклы апа хәер дә көтеп тормады. Пышылдап кына дуга сүзләрен әйтте. Шул апаны табарга кирәк. Тик каян? Хәким үзеннән үзе көлеп куйды. Булмастай эшкә тотынмакчы икән бит. Кызыл кар яудырмакчы. Кадерле тыңлаучылар, хикәянең дәвамы киләсе видеода. Исән сау булып торыгыз.